Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. As-salatu was-salamu ala sayyidina Muhammad, sayyidul awwalin val akhirin. Alamlarimizni yo'qdan bor qilib, bizlarni tarbiya qiluvchi, ne'matlantiruvchi Robbimiz Alloh taolaga barcha maqtovlarimiz, hamd va sanalarimiz bo'lsa edi. Hamda shushu alamlarga rahmat etib jibarilmish Alloh taolaning haq rasuli, bizning suyukli payg'ambarimiz Muhammadin Mustafa sallallohu alayhi va sallamga ko'ngillarimizning to'ridan chiqqan duo salamlarimiz erishsa edi inshaalloh. Shushu jiyinlarimiz, shushu kechlarimiz muborak bo'lsa edi. Mana endi sizning avulga hali birinchi topqir kelu, mana endi Munir hazrat chaqirg'ach, shu ayttirib kelirga nasib bo'ldi. Endi shushu masjid, shushu avullaringizga Alloh taolo o'zining rahmatini solsa edi, o'zining barakatini bersa edi. Hamda mana shushu masjidlarimiz bek ko'rkam jamoat, alhamdulillah. Ham mana shushu masjidning endi ko'rkamligi, ul shushu masjidga yurgan kishilar bilan da ko'rkam bo'la. Shushu masjid ahllari bilan, imom ham jamoat, obustaylar ham o'quvchilar bilan oralarında endi mana shushu hurmat etuv, bir-birisine yaqinlikda bo'lsa edi inshaalloh. Mana alhamdulillah jamoat namozini o'qirgan nasib bo'ldi. Bu endi zo'r ne'mat, Alloh taoladan berilgan bir bo'lak. Chunki er kishilarga payg'ambarimiz aytib endi, masjidga kelib jamoatda o'qilgan namoz uyda ayrimgina o'qilgan namozga qaraganda 27 daraja savobliroq. Bir rivoyatda, ikkinchisida 25 di, ya'ni shushunda mana 25 yastu namozi o'qigan yoki 27 yastu namozi o'qigan savobga inshaalloh endi erishirmiz. Endi mana Allohning dini jamoat bek g'odiy, bek g'odiy. Bunda endi qatlovlilik yo'q. Mana ibodat islom dinini endi qabul etamgina deganda da alla endi qatlovlilik yo'q. Shulay bitni ko'ngli bilan ishonib la ilaha illalloh Muhammadar rasululloh deb aytsa, bu kishi endi bizning iymonli kishi bo'lib sanala. Endi ibodatga kirisham deyotgan kishi shulay g'odiy. Mana uchun endi tahorat olirga kerak. Tahoratida endi anam ishlangan nishig etib g'odiy shu qo'llarimizni yusak, endi betlarimizni yusak, boshlarimizga masih qilib, oyoqlarimizni yusak, mana farzlari o'taldi. Endi payg'ambarimiz o'rgatgancha qilamiz ekan, bo'lsa tag'ida nishigroq bo'la endi xayrliroq bo'la. Mana shu tahorat olganda da payg'ambarimiz aytdi endi, agar yuzlaringizni yusangiz deyi, mana shu ko'zlaringiz bilan qilgan gunohlaringiz yuvilib tushir dedi. Agar endi mana shu boshlaringizni masih qilganda mana shu nochar fikrlaringiz mana shu chiqar deb aytdi endi. Oyoqlaringizni yuvganda deydi, shu oyoqlaringiz bilan nochar yo'llarga yurgan bo'lsa, shular yuvilib chiqar deb aytdi. Qo'llarni yuvganda aytdi endi mana shu nochar ishlar bilan shug'ullangan bo'lsa, qo'llaringiz bilan deydi, mana shular yuvilib chiqar deydi. Shunga ko'ra mana bir kishi tahorat olgan suv bilan ikkinchi kishi tahorat olib bo'lmay shulay bit endi. Mana shu suv endi u qo'llanilgan suv bo'lib sanala. Ul najis da tugul, ul pishroq bo'lib sanalmay, ammo mana shu kishining endi gunohlari chiqqan suv bo'lib sanala ekan jamoat. Mana shulay endi namozni da mana bosib o'qiy olamiz, alhamdulillah bosib o'qiymiz shulay bit. Bosib o'qiy olmaygan kishi ana nishib o'qiy oladi. Masalan, sajdalarni yerga tusha olmay ekan, u ani o'tirib qilashaq emi, o'tirib shu harakat bilan qilashaq. Endi kim endi hatto mana bosib ta, o'tirib ta o'qiy olmovchi kishilar bor bit. Anday kishi endi hatto yotib o'qisa da durust bo'ladi. Hatto mana shu boshında oqili bo'lgan kishiga endi u albatta mana shu namozlarni o'quv, u endi Alloh qarshisida bir amanatda bo'lib turar ekan. Aya mana ayta mo'minning deb ayta qiyomatda eng birinchi so'ralashaq narsa mana shu namoz. Namozni hisob qilinashaq dey. Endi kishi iymon keltirgan ekan, andan mana shu namoz o'qidimi bu yo'qmi, mana shuni endi tekshirashaklar ekan jamoat. Mana bizga da alhamdulillah namozlar o'qirga, mana shu 5 vaqt namoz ahllari bo'lirga har barchalarimizga da endi nasib bo'lsa edi. Endi jamoat mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning turmushini esga tushirsak, turmushini o'rgansak, Күрәбез инде, пәйгамбәребез шушы Мәккәдә потка табынучы кешеләргә шушы ислам динен тәкъдим итте. Тегеләр инде кайсы агачтан ясалган име, кайсы таштан, кайсы хәтта алтыннан ясап куйганнар иде шушы кешеләр сыны рәвешендәге потларны. Һәм шулар исеменә атап корбаннар чалалар иде, шулар исеме белән антлар итәләр иде, шуларны гел хөрмәтләп искә алалар иде. Шушыларга пәйгамбәребез әйтте, менә Аллаһ Тәгалә бар. Без күрмәсәк тә, ул безне күреп тора. Без без сөйләгән сүзләрне ишетеп тора, безнең нинди гамәлләр кылганны белеп тора дип менә шулай тәкъдим итте. Һәм шуннан соң менә шушы потка табынучылар, шушы мөшрикләр килделәр пәйгамбәребез янына, әйттеләр: "Әй Мөхәммәд, менә без үзебезнең потларны күрәбез, монысы балчыктан име, монысы таштан, монысы алтыннан, монысы мондый зурлыкта, монысы мондый, ә синең Раббың нәрсәдән соң ул? Нинди соң ул? Сыйфатлап бир әле шуны, диделәр. Шуннан соң инде Аллаһ Тәгалә иңдерә менә шушы без белә торган сүрәне, Ихлас сүрәсен, Кул һуаллаһ сүрәсен иңдерә. Һәм менә шушында инде Аллаһ Тәгалә үзен тасвирлап бирә шушы халыкка. Әйтә: Кул һуаллаһу ахад. Әйт, Аллаһ ул бер. Ике дә түгел ул, өч тә түгел ул, ул берәү. Кул һуаллаһу ахад, Аллаһу самад. Аллаһ ди, бер кемгә дә, бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел. Ягъни Аллаһның мохтаҗлыгы юк. Менә бездә без мохтаҗ бит инде, мәсәлән. Эшләп алабыз икән, ялга мохтаҗ инде без шулай бит. Инде Авызыбыз кибә икән, нәрсәгә мохтаҗ инде? Суга менә шулай мохтаҗлык бар. Аллаһ Тәгалә ди, беркемгә дә мохтаҗ түгел. Ләм ялид вә ләм юләд. Ул ди, үзе дә тудырмады беркемне дә, аның баласы бар дип санамагыз, ул үзе дә беркемнән дә тумады дип әйтә, тумады. Вә ләм якул ләһу куфуан ахад. Һәм аңа охшаган бер генә зат та Юк, ди. Сез нинди потны гына санасагыз да Аллаһ дип, ул кем түгел инде? Аллаһ Тәгалә түгел. Менә шулай иттереп инде Аллаһ Тәгалә үзен шушы кешеләргә җәмәгать аңлатып бирде. Һәм инде менә бу дөньяларда яшибез, бу дөньяларда яшибез һәм инде Менә бүген җәмәгать шушы пәйгамбәребезнең бер хәдисенә тукталасы килә. Монда инде менә безнең шушы Аллаһ Тәгаләгә ничек мохтаҗ икәнебезне инде мин сезгә аңлатып бирәсе килә. Ягъни менә мохтаҗлык бар. Аллаһ Тәгалә әйттек, беркемгә дә бер нәрсәгә мохтаҗ түгел. Ә без шул ук вакытта инде һәрвакыт менә шушы Аллаһ Тәгаләгә мохтаҗ икән. Моны кемдер таный инде, кемдер моны ничек генә алмый? Танып бетерә генә алмый. Уйлый инде ул, менә мин үзем, мин, миңа беркем дә кирәк түгел дип саный, әмма ул барыбер шушы Аллаһ Тәгалә бар кылган җир өстендә йөри, әмма инде шул Аллаһ Тәгалә бар кылган һаваны сулый, Аллаһ Тәгалә биргән ризыклар белән ризыклана. Менә инде шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә әйтә бит, сез ничек кенә үзегезне зур дип санамагыз ди, сез ди, таулардан да зур була алмассыз дип әйтә. Таулардан да. Ә бүгенге көндә бар бит альпинистлар, алар төрле тауларны нитәләр инде. Буйсындыралар дип әйтик инде татарча. Менә ул шул тауга менеп җиткән дип, менә анда Рәсәй флагын шул тауның өстенә менгереп куйдылар дигән шундый сүзләрне ишетергә туры килә. Әмма инде әле таулар бар, анда кешенең әле аяк басканы юк. Менә шундый таулар бар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, сез ди күпме генә үзегезне зур, мин булдырам дип санасагыз да, таудан да биек китә алмассыз дип әйтә һәм әйтә, ничек кенә үзегез теге җирләргә каты итеп басып йөрибез бит инде теге. Менә без шушындый, менә мин шундый, мин шундый дип, җирне ди аркылы тишеп чыга алмассыз. Әле җирне аркылы тишеп чыккан кеше юк. Әйе, менә алмазны чыгарган ниләрне күрсәтәләр бит, ничек тирән төшкәннәр ди. Әмма әле ул җирне барыбер нәрсә түгел, уртасына да әле алар җитә алмаганнар икән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер котси хадисендә Раббысының шундый сүзләрен тапшыра. Котси хадис инде ул, мәгънәсе Аллаһ Тәгаләдән, аны пәйгамбәребез әйткән хадис, әйтә, Аллаһ Тәгалә шушы хәдис аша, Әй колларым, ди, сез барыгыз да адашкан идегез, мин туры юлга бастырганнардан кала, шуңа күрә миннән туры юлны сорагыз, мин сезне туры юлга бастырырмын, дип әйтә. Менә туры юлны инде әйтәбез без һидаять дибез, туры юл. Менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә дә әйтте Аллаһ Тәгалә, син ди кайчандыр адашкан идең, сине туры юлга күндермәдекмени ди. Пәйгамбәребез безнең күзлектән караганда адашкан түгел, әлбәттә. Чөнки пәйгамбәребез менә шушы Хира тавында, Хира мәгарәсенә кереп, шушы мөшрикләр табына торган потлар дөрес түгелдер дип фикерләп утырганда, соңыннан Аллаһ Тәгалә аңа Җәбраилне җибәрде, шулай иттереп аңа туры юлга ничәде инде аны. Күндерде, аңлатты, хакыйкатьне ачты. Ә шулай иттереп инде җәмәгать менә туры юл инде менә Аллаһ Тәгалә кемнедер туры юлга бастырмый икән, ул кеше үзеннән үзе генә, әлбәттә, туры юлга баса алмый. Инде пәйгамбәребез дә менә абзые Абу Талибның ничек туры юлга басуын теләде. Ислам динен кабул итүен теләде һәм ул шундый иманга килмичә үлде. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Син ди үзең яраткан, үзең теләгән кешеләрне генә дингә китерә алмыйсың", ди. Вәләкин диде, Аллаһ Тәгалә теләгән кешене китерәчәк. Шуңа менә һәрбер җомга хөтбәсендә имамнарыбыз искә төшерә. Мәй яһдиһилла фәлә мудилля. Кемне ди Аллаһ Тәгалә туры юлга күндерсә, аны беркем дә адаштыра алмый. Вә мәй юдлилһу фәлә һадия ләһ. Ә кемне ди адаштырса, аны беркем дә туры юлга бастыра алмый дип искә төшерәләр җәмәгать. Менә шушы гарәпчә. Инде менә көнгә ничә намаз укыйбыз, әлхәмдүлилләһ. Шушы намазларда ничә кат кына менә Фатиха сүрәсен укыйбыз. Фатиха. Әлхәмд сүрәсен укыйбыз, шулай бит? Менә шушы сүрәндә дә инде без һәрвакыт кабатлыйбыз. Иһдина сиратал мустакыйм. Безне туры юлга күндерсәң и. Без туры юлда бит инде, иншалла, туры юлда. Шуңа да карамастан, һәр көн саен, һәр намаз саен, һәр фатиха саен, һәр рикагат саен шушыны ничибез? Иһдина сиратал мустакыйм. Безне туры юлга күндерсәң и. Менә Аллаһ Тәгалә әйтте, шушы сүрәне ди, үзем белән бәндәм арасында урталай бүлдем дип әйтте. Үзем белән бәндәм арасында бүлдем ди, ягъни безнең арада бүлгән икән. Менә шушы Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, ар-рахманир рахим, малики яумиддин, бу Аллаһныкы. Бу мактау сүзләре Аллаһка, галәмнәрнең тәрбиячесе булган Аллаһка мактау булсын. Ул рәхимле, шәфкатьле. Ул Хисап көненең патшасы. Ә калганы дип әйтте, менә. Иһдина сиратал Ияка набуду ва ияка настагин, иһдина сиратал мустаким, сиратал лазина ан'амта алейхим, гайрил магдуби алейхим валад-даллин. Монысы ди, бәндәмнең өлеше ди. Менә шушында без инде Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Менә Аллаһ Тәгалә безгә дога әдәбен дә шушы сүрәсе аша ирештерә, җәмәгать. Менә доганы ничек кылырга кирәк? Әй, Раббым, миңа шуны бир, моны бир дигәнче әйтә. Менә Аллаһны башта ничәргә куша? Макта. Аллаһны макта. Әлхәмдүлилләһ. Рахмани Рахим. Бөтенесе мактау. Мәлики яумиддин. Аннан соң гына сорый башлыйбыз. Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн. Сиңа гына гыйбадәт кылабыз һәм синнән генә ярдәм өмет итәбез, ярдәм сорыйбыз. Менә монда да синнән ярдәм сорыйбыз, аннан соң гыйбадәт кылабыз дими. Беренче гыйбадәт кылабыз икән, аннан соң синнән нәрсә сорыйбыз? Ярдәм сорыйбыз. Менә шуңа күрә җәмәгать менә Иһдина сиратал мустакыйм. Безне туры юлга күндер. Нинди туры юл ул? Нинди туры юл? Сиратал лазина ан'амта алейхим. Шундый юл ди, син аны бездән алда килгән халыкларга да аны нигъмәт итеп бирдең. Аллаһ биргән ул, ул юлны. Аны без үзебез эзләп таба алмас идек, Аллаһ Тәгалә бирмә, бирмәгән булса. Гайрил магдуби алейхим вәләддаллин. Әмма ди, үзеңнең ачуың төшкән, синең юлдан киткән, үзе уйлап чыгарган юлларга керешкән һәм адашкан кешеләрнең юлына кертмә дип дога кылабыз менә җәмәгать. Шушы сүрәдә дә инде менә һәрвакыт Аллаһ Тәгаләдән шушы туры юлны сорыйбыз икән. Димәк, менә әйт, Шушы хәдисне тагы бер искә төшерсәк, әйтә бит, Әй, колларым, ди, сез барыгыз да адашуда идегез, мин туры юлга, юлга күндергәннәрдән кала, шуңа күрә миннән туры юлны сорагыз, мин сезне туры юлга күндеремен. Әй. Менә бәлки җәмәгать бүгенге көндә менә ничә ел динсезлек чорлары узды бит инде. Бәлки менә шушында безнең арада утыра торган кешеләребез дә шушы Теге вакытта теге әбиләрнең, бабайларның кылган догасы сәбәпле без менә монда килеп утырганбыздыр. Ансын Аллаһ Тәгалә белүче инде. Теге минем нәселемдә дә дин өзелмәсә иде, минем балаларым, оныкларым һидаяттә, иманда булса, бәлки алар догаларын кылганнардыр ул вакытта үзләре тиешле рәвешле диннәрен иркенләп тота алмасалар да. Менә шушы инде пәйгамбәребезнең дә тормышы, җәмәгать, безгә үрнәк. Пәйгамбәребез инде менә шушы 23 ел кешеләрне дингә, менә шушы туры юлга чакырды. Ташлагыз инде ул үзегезнең потларыгызны, ташлагыз инде ул элекке үзләрегезнең ышануларыгызны дип, менә шушы туры юлны тәкъдим итте. 13 ел менә шушы Мәккә халкына шушыны тәкъдим итте. Күпләр кабул итә алмадылар шушыны. Лә илаһ иллаллаһ кәлимәсе алар өчен бик авыр булды, Аллаһны тану бик авыр булды, үзләренең элекке ышануларын калдыру бик авыр булды. Соңыннан пәйгамбәребез Мәдинәгә күчеп, яңадан менә шушы эшкә 10 ел, 10 ел кешеләрне дингә өндәде һәм инде менә шушы 63 яшендә Раббысы хузурына инде китте ул. Шуңа күрә инде без дә, җәмәгать, менә һәрвакыт үзебезгә дә, Я Раббым, миңа һидәят бирсәң. Я Раббым, миңа һидәят, гаиләмә һидәят, туганнарыма һидәят, э, балаларыма һидәят бирсәң дип сорарга кирәк икән. Әлбәттә инде э, һидәят белән шул ук вакытта, мәсәлән, үзе белгәннәр белән ничәү дә инде бүлешү, бүлешү. Менә э, пәйгамбәребез әйтте бит, бер Бер миннән бер аять булса да, бер хәдис булса да башка кешеләргә әйтегез, сөйләгез. Бәлки сезгә караганда ул кешеләр яхшырак аңларлар. Менә бүгенге көндә менә шушы рәвешле килгән дин безгә. Ни? Пәйгамбәребез әйтмә, менә китап сезгә укыгыз да, шуннан өйрәнегез дә. Менә шул сезгә дин булыр димәгән бит. Ул сахабәләргә сөйләгән. Сахабәләр аннан соң үзләренең шәкертләре булган табигыйннарга сөйләгән. Шулай иттереп, буыннан буынга шушы динебез ничәгән инде? Килеп җиткән, килеп җиткән. Менә шушы инде кеше үзе белгәнне башка кешеләргә ирештерү, менә шушы диннең инде дәвамлы булуына җәмәгать бер сәбәп икән. Икенче мөрәҗәгате шушы хәдистә Аллаһ Тәгаләнең әйтә, Әй колларым, ди, сез барыгыз да ач идегез, мин ризыкландырганнардан кала, шуңа күрә миннән ризык сорагыз, мин сезне ризыкландырырмын, ди. Әй. Э, без инде гадәтләнгән, менә мин кибеттән ипи алып кайтып ашадым, ипи алып кайттым. Менә мин хезмәт, шундый хезмәт хакы алам, менә мин шул хезмәт хакына яшим. Дип инде ышану бар бездә, җәмәгать. Менә монда инде Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә. Ягъни сез ди ач идегез. Ач. Ач дигәндә, ягъни сезнең ризыкны мин яздым дип әйтә. Менә сез сез мин язган ризыкны ничәүчеләр? Кулланучылар дип әйтә. Менә монда инде җәмәгать, менә монда без инде Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиеш, бигрәк тә ул ризык төрле. Теге хайваннар төрле ризык ашый мәсәлән. Безгә инде мөселман кешесенә сайлап ашыйсы, шулай бит? Хәләл булсын ул, чиста булсын ул, менә шундый э, зыян салмый торган булсын дип, менә шушылай иттереп инде ашарга кирәк була һәм инде монда я Раббым безгә хәләл ризыклар бирсәң, хәләл кәсепләр бирсәң дип инде Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк икән. Әлбәттә, диванда ятып кына Диванда ятып кына теге хәләл ризык өстәлгә ничәми инде? Килми. Анда инде э, кәсебен дә итәргә кирәк икән, сәбәбен дә кылырга кирәк икән һәм Аллаһка тәвәккәлен дә кылырга кирәк икән. Менә бер хадисендә әйтә бит пәйгамбәребез, әгәр ди, сез ди, әгәр сез, бәндәләр, кешеләр, э, Аллаһка тиешле рәвешле тәвәккәл кыла белсәгез, Сезне, ди Аллаһ Тәгалә, күктәге кошлар сыман ризыкландырыр, ди. Күктәге кошлар. Кыш көннәрендә карыйсың, кошларның табыр ризыгы да юк бит инде. Кайсы, кайсы берләребез куя инде җим. Әмма инде бу инде кошларның саны белән чагыштырганда алар әз бит инде. Әле без күрә торган кошлар, әле урманда, башка җирдә без күрми торган кошлар күпме? Әмма шуның белән бетми, әйтә бит, алар ди Үзләренең ризыкларын иртә белән чәйп китәләр эзләргә, ди, кич белән ризык белән әйләнеп кайталар, ди. Көне буе шушы ризыгын ничә инде ул? Эзли, Аллаһ Тәгалә куйган юллардан шушы ризыкны таба икән. Менә шулай иттереп, ди, сез дә, ярар, миңа Аллаһ Тәгалә язган ризык барыбер керә инде, дип ятмагыз, дип әйтә. Гомәр радиаллаһу анһу вакытында, ул хәлифә булган дәвердә, мәчеткә керә, кешеләр күрә, кешеләр намаз вакыты түгел, мондый вакытта кемдер зикер кылып утыра име. Без бүгенге көндә сөенер идек инде мондый кешеләрне күрсәк. Зикер кылып утыручылар менә күбрәк булса име, Коръән укып утыручылар, теге намаз вакыты булмаганда инде бу. Нәфил намазлары укучылар җыелып. дин турында гапләшеп утыручылар була. Шуннан Гомәр керә дә боларга карап тора да әйтә. Барыгыз, ди, чыгыгыз, эшләгез, ди. Сез, ди, күктән алтын белән көмеш яуганын көтеп утырасызмыни монда, ди. Ягъни Гомәр күрсәтә инде, бу безнең юл түгел. Без инде нишләргә тиеш? Дөньясын да алып барырга кирәк, ахирәтне яшәмәскә, онытмаска кирәк дип. Менә шушыны күрсәтә җәмәгать. Һәм менә монда ризык мәсьәләсендә шуны әйтергә кирәк, җәмәгать. Коръәндә Аллаһ Тәгалә безгә мисал итеп китерә бакча әһелләре дигән кешеләрне, бакча әһелләре. Риваять буенча инде бер ир белән хатынның бакчалары булаймы? Болар инде шушы бакчаны, бакчаны тоталар һәм уңыш җыеп алганда, нәрсә бакчасы икәнен әйтә алмыйм, җимеш бакчасы булгандыр инде. Уңыш җыеп алганда болар инде шушы җимешләрнең бер өлешен факир мескеннәргә өләшә торган булалар. Һәм шушыңа ияләнәләр мескеннәр име, боларның уңыш җыйганнарын көтеп торалар да, теге койма кырыена тезеләләр. Шушы бакчаның койма кырыена тезеләләр. Беләләр инде, боларга монда нәрсә чыгачак? Өлеш чыгачак. Шушыннан хәзер шушы кешеләр инде яшиләр, яшиләр, яшәгәч инде вафат булалар һәм инде шушы бакча мирас булып кала инде балаларына. Балалар инде нишиләр, болар әйтәләр. Без нишләп бу мескен факиргә өләшергә тиеш соң үзебезнең нине, табышны. Боларның инде шушы мескен факирләргә өлеш чыгарасылары килми. Ягъни саранланалар. Һәм шушында болар шундый план коралар инде. Факир мескеннәр менә кояш чыккач җыела бит инде, шушы көнне беләләр, кояш чыккач җыела. Болар әйтәләр, төнлә җыябыз да уңышны. Факир мескеннәр килгәндә без киткән булабыз инде. Шулай иттереп нитәләр инде болар. Мәкер коралар. Аллаһ Тәгалә әйтә бит, алар да мәкер корды ди. Хитрость. Без дә мәкер кордык. Аллаһ Тәгалә. Әмма без ди, аларга караганда яхшырак итеп мәкер кордык дип әйтә. Шуңа күрә җәмәгать менә Аллаһ Тәгалә биргән икән ризык. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә биргән шулай бит. Монда инде бер өлешен Аллаһ юлына чыгарасың икән, моннан аның белән нишәмисең? Факирләнмисең. Аның әле пәйгамбәребезнең хәдисе бар бит. Син ди, ризыгың бар, ашадың да бетердең ди. Эчемлегең бар, эчтең дә бетердең ди. Малың бар, тоттың да бетердең ди. Әмма садака итеп бирдең ди, шуны ахирәткә күчердең. Әле ахирәткә ничек итеп күчердең? Аллаһ Тәгалә әйтә бит, садаканың мисалы бер бөртек ашлык сыман, бер бөртек орлык сыман, ди. Шул орлыкны, ди, җиргә салгач, бу Коръән аяте Бакара сүрәсендә килә, җиргә салгач, ди, шуннан, ди, җиде башак үсеп чыкты, ди. Җиде сабак. Һәм шунда һәрберсендә, ди, һәрбер башакта, ди, йөзәр орлык иде, дип әйтә. Һәм Аллаһ Тәгалә, ди, шушы бер сезнең Аллаһ юлына тоткан малыгызны 700гә арттырып бирә дип әйтә. Шуңа күрә менә монда инде җәмәгать кеше саранлык күрсәтергә тиеш түгел икән. Менә бу Аллаһ биргән ризык бит. Әйе, менә уңышлар җыеп алабыз бит көз көннәрендә теге. Ә кайсы җирлекләрдә менә безнең авылда, мин Ашбуҗи авылыннан бит инде, шулай элегрәк шундый тәртип керткән идек дигән. Шулай җәмәгать белән киңәшләштек тә инде. Гошер җыю. Гошер җыеп инде, гошер теге уннан берен җыеп инде. Ну, кем күпме бирә инде анда теге кешедән син гошер уннан берен чыгардыңмы дип түгел бит инде. Кем бер капчык бирә, кем ярты капчык, кем ун капчык бирүчеләр бар. Шулай берничә ел эшләнде бу. Шуннан соң бер ел ничектер шулай эшләнмәде шушы эш. Шуннан кешеләр Әйтә, менә мин гаражга куям, мин базга куям аерым әзерләп. Нишләп җимисез соң? Инде яшелләнеп бетә бит. Шулай иттереп, инде бәрәңгеләре яшелләнеп бетә бит дип шулай борчылып килүчеләр бар инде менә. Хәзер инде ул әйбер менә һәр кеше үзенә калды, хәзер аңладылар кеше. Моны нишләргә кирәк икән? Эшләргә кирәк икән. Менә һәр, һәр кеше үзенең өлешен чыгара. Менә быел да Алла рәхмәте белән мәдрәсәгә мин аннан көтмәгән идем дә шушы ун капчык суганын китереп бирде менә бер кардәш шул безнең авылныкы инде. Менә шулай иттереп кеше инде шушыны аңлый. Шушыны бирү белән калган малыңда нәрсә була? Бәрәкәт. Ягъни без инде моның хәтлене тотып карыйсы килә, шулай бит? Ә тегесен нишәмибез? Күрмибез. Теге элек әбиләр, бабайлар дигәндә әйтәләр бит. Әз генә тәлинкәңдә ризык калса, ашап бетер. Бәрәкәте китә бит. Шунда инде бәрәкәтен эзли-эзли, шуны ничидерик? Ашап бетерәдерик. Менә шуның сыман инде җәмәгать, менә шушы булган малларда да инде бәрәкәт булуы кирәк. Соңыннан дип әйтә, шушылар, шушылай җыялар, теге факир мескеннәр килеп эшкә юк. Аллаһ Тәгалә менә шушы ди, бакчаны астын өскә әйләндерде ди. Ягъни менә моны Аллаһ Тәгалә безгә мисал китерә. Ягъни сез дә шундый Булмагыз инде. Сез дә шундый саранланмагыз инде. Саранланма. Ягъни, монда хәзер бер өлеш кенә бирәсе, шулай бит? Ә монда хәзер бер нәрсә юк инде. Бер нәрсә юк. Өзелде нигъмәт. Ягъни, ни сәбәпле өзелде? Кешенең Аллаһны онытуы, шушы кешеләргә Аллаһның нигъмәтен бирүдән шушы нитү, саранлану сәбәпле. Һәм алга таба китсәк, җәмәгать өченче өлешендә инде әйтә, Әй колларым, ди, сез барыгыз да ялангач идегез. Мин киендергәннәрдән кала, шуңа күрә миннән киемнәрегезне сорагыз, киендерүне сорагыз, мин сезне киендерермен. Бүгенге көндә, әлхәмдүлилләһ, ялангач кешеләр юк. Ялангач кешеләр юк. Әмма монда инде аңларга кирәк. Вә либасу таква хайр дигән аят бар. Әйтә Аллаһ Тааля таквалык киеме хәерлерәк ди. Без теге бүгенге көндә кешеләрнең тышкы сыйфатларына карап бәяләргә өйрәндек теге. Сән кеше чалма кигән, минем төсле, ә бу яхшы кешедер инде, мәсәлән. Берәү, мәсәлән, э, яхшы машинада килеп туктыйм, аның костюмендә мондый маркалы язган яхшы теге чит илдән кайткан костюм кигән. Бу бай кешедер инде, бу шундыйдыр инде, текә кешедер инде дип шулай бәя бирергә ияләндек. Әмма җәмәгать менә Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһтан курку, Аллаһның динен тота белү, менә бу, ди, таквалык булу хәерлерәк, ди. Ягъни, тышкы кием түгел. Пәйгамбәребез бер хәдисендә әйтте бит, Аллаһтан курку, таквалык менә монда ул, дип, өч тапкыр төртеп күрсәтте. Өч тапкыр төртеп күрсәтте. Шуңа күрә инде кеше менә э, бигрәк тә эченә игътибар итәргә тиеш икән. Менә мин бүгенге көндә нинди хәлдә, мин кешеләр арасында тәкәбберләнеп йөрмимме? Минем менә шушы хөсетлек хисе юкмы күңелемдә, саранлык хисе? Ул күпмедер дәрәҗәдә булырга мөмкин инде, әмма кеше шуның өстендә һәрвакыт инде эшләргә тиеш. Һәм инде шуңа күрә пәйгамбәребез әйтте бит, Аллаһ Тәгалә ди сезнең тышкы киемнәрегезгә, тышкы кыяфәтегезгә һәм булган малларыгызга карамый ди, әмма карый ди сезнең ди күңелләрегезгә Һәм кылган гамәлләрегезгә карый, ди. Менә шуңа карап инде Аллаһ Тәгалә безгә бәя бирә икән. Менә шулай ук инде Коръәндә Аллаһ Аллаһ Тәгалә әйтә, Хунна либасул лакум ва антум либасул лахунна дип әйтә. Хатыннар белән ирләр турында әйтә, хатыннарга әйтә, сез ди ирләрегез өчен кием булдыгыз ди. Ә ирләрегез Сезнең өчен кием булды, ди. Нәрсәне аңлата? Хатынны киенеп чыгам әле мин дип әйтеп буламы? Яки хатын бүген ирне киенеп чыгам әле мин дип әйтә алмый бит инде. Нәрсәне аңлата икән? Ягъни ир белән хатын берсен берсе нишләтәләр икән? Тулыландыралар, тулыландыралар. Менә э, мин, мәсәлән, хатынның булган гаепләрен кешегә чыгып сөйләмәскә тиеш инде. Була бит инде ул. Һәрбер кешедә. Мәсәлән, э, өч көн посуда җумады әле дип чыгып сөйләмисең инде шулай бит теге. Мине бүген иртә белән чәй эчертмәде әле хатын дип чыгып сөйләп булмый бит инде. Ягъни монда яки хатының кешегә сөйләп йөрергә тиеш түгел. Менә бездә бар бит, менә минеке тагы эчеп кайтты әле. Ну, бу эчеп кайтуга тиеш түгел инде, әлбәттә. Әмма инде менә шундый сыйфат, хатын белән ир ди, берсен берсе камилләштеләр һәм бер-берсенең гаепләрен башка кешеләрдән нишәргә тиеш икән? Яшерергә, яшерергә. Әйе. Һәм инде менә гомумән мөселманнар турында әйтә бит, мөселманнар ди бер-берсен гаепләрен яшерергә тиеш дип әйтә. Күрдек гаебен. Мәсәлән, бу сүрәне дөрес укымый. Кычкырмыйбыз инде. Үзенә генә барып әйтә. Менә бу сүрәдә синең шундый ялгыш бар, төзәтә алсаң, төзәт инде син аны. Хәтта менә кайсы җирлекләрдә булырга туры килә, имам минбәргә менә, җомга сөйли, нәрсәдер вагазыймы, нинди хата җибәрә, тегеннән берәү кычкыра. Бу да ярамый. Соңыннан үзенә барып әйтергә кирәк. Менә синең шундый хата китте. Соңыннан ул үзе гафу үтенә ала. Җәмәгать, менә минем шундый хата киткән икән. Менә шулай, шулай дип аңлатып бирә ала. Ягъни кеше каршында кешенең түбән дәрәҗәгә нишәргә ярамый. Хәтта син хаклы булсаң да, аны кычкырып әйтергә ярамый. Менә бу инде атала сатрул муъмин, мөселманның ди гаебен яшерү. Менә бездә теге әйтәләр бит, э, түбән очта берсенең ничәсе анда теге егылса, югары очта аны үлгән дип чыгаралар дип теге. Гаепне ничек барсызлар теге. А, бу мондый, тегендей, шулай итеп гаибәт сатуга китә. Менә бу инде җәмәгать ислам әдәпләренә шулай ук инде туры килми. Шуңа күрә менә монда кием дигәндә, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә биргән киемнәрне киябез. Э, менә кием кию гадәте дә бит инде килә. Менә шушы Идрис пәйгамбәр иң беренче тегеп кием кигән дип санала инде. Теккән киемне Идрис пәйгамбәр кигән дип санала. Һәм менә э, күрдек, беләбез инде шулай ук, атабыз Адәм белән анабыз Хава да шушы җәннәттә тыелган җимешне ашаганнан соң аларның да гаурәтләре ачылды һәм алар шушы җәннәт яфраклары белән ди үзләренең гаурәтләрен капларга тырыштылар дип әйтелә бит. Менә шулай иттереп инде кеше теге э, хатын-кызлар да бигрәк менә ирләр дә инде гаурәтләрне каплап йөрү бик мөһим икән. Бик мөһим. Э, бүгенге көндә э, ирләр дә хатын-кызлар гаурәтләрен ача, хәер ирләр дә гаурәт ача башладылар. Тездән өстә шортик киеп йөрүчеләр бар җәй көне. Күрше малайлары шулай чыга да, мин аларга әйтәм, әйтәм. Китәр нишләп гаурәтләрегезне күрсәтәм. Юк, юк, гаурәт юк бит, диләр инде. Әйтәм, менә тездән аста булырга тиеш бит үзең, әйтәм, шортик. Тездән өстә түгел, әйттереп йөрүчеләр бар инде бүгенге көндә. Инде менә бу гаурәткә керә икән һәм моны инде капларга кирәк икән. Ничек кенә эссе булмасын, инде әйтелә бит, теге э, хатын-кызларга җәй көне эссе бит инде шулай бит. Э, киенеп йөрергә дә эссе, әмма әйтелә инде анда җәһәннәм уты тагы да эссе булачак. Бу эссе генә э, андагы эссе белән нишләп булмый инде. Чагыштырып булмый. Һәм алга таба хәдиснең дүртенче өлешендә әйтә, Әй колларым, ди, сез төнен һәм көндезен гөнаһ кыласыз. Ә мин барлык гөнаһларны кичерүче, шуңа күрә миннән гөнаһларны кичерүне сорагыз, мин сезне гөнаһларны кичеремен. Истигъфар кылыгыз, мин сезнең гөнаһларыгызны кичеремен, ди. Монда инде безнең авыл Мансур хәзрәтнең әйткән сүзен искә төште. Ул әйтә, мин гөнаһсыз дип әйткән кеше ди, үзе зур гөнаһлы дип әйтә. Кайсы бер кеше мәчеткә барыйк, әйдә бер җомгаларга барып кайтыйк әле. Ә менә синең гөнаһың бардыр, син бар. Ә минем гөнаһым юк, минем анда барып йөрисем юк дип әйтүчеләр бар. Бу әлбәттә инде э, мин гөнаһсыз дип әйтеп булмый җәмәгать. Мин гөнаһсыз дип әйтеп булмый. Чөнки инде пәйгамбәребез әйтә, куллу бани адама хаттаун ди. Һәрбер адәм баласы ди хаталы. Ва хайру хаттаин ат-тәввабун. Әмма ди шушы хаталыларның да хәерлесе тәүбә итүчеләр. Менә атабыз Адәм белән анабыз Хава шушы җимешне ашадылар бит инде. Җимешне ашагач, Аллаһ Тәгалә әйтте, бар җиргә төшегез, шунда яшәрсез име, шунда үрчерсез, шунда вафат булырсыз һәм шуннан кыямәт көне кубарылып чыгарсыз, диде. Шушында җиргә төштеләр һәм соңыннан инде алар тәүбә итте. Раббана иннана заламна анфусана. Раббыбыз, без ди үз-үзебезгә начарлык эшләдек бит. Гөнаһ кылу белән иң беренче кемгә начарлык эшлисең? Үзеңә иң беренче. Күршегә зыян юк. Үзеңә. Син ди безне кичермәсәң, безгә карата рәхимле булмасаң, без хәсрәттә булырбыз дип дога кылдылар. Аллаһ Тәгалә аларның тәүбәсен кабул итте. Әмма менә иблис, Аузубилла, шайтан нишләде инде? Мине кыямәткәчә калдыр. Тәүбә юк, ди. Ул бер нәрсә эшләмәгән төсле, Аллаһ Тәгаләдән үкенү булмады. Шулай иттереп инде ул әйтте, Аллаһ Тәгалә әйтте, ярар, кыямәт көненәчә яшәрсең, әмма соңгы урының җәһәннәм булыр. Сиңа җәннәт юк дип әйтте. Менә шуның сыман җәмәгать инде гөнаһны аны теге кеше белеп тә кылырга мөмкин, белмичә дә кылу бар. Әйе. Менә бер вакыт намазны тиешле рәвешле вакытында укымау бу гөнаһ булып языла бит инде. Менә көнгә 5 вакыт намаз бар, 5 вакыт намаз укымаган кеше ул 5 тапкыр зур гөнаһ кылган булып санала инде. Шуңа күрә менә намазларны вакытында уку инде ул җәмәгать зур әҗергә ия һәм аны сәбәпсез калдыру ул шулай ук инде зур гөнаһ та булып языла икән. Менә бер кардәш әле бер көнне генә сорады ул шундый сорау. Ул әйтә, нидә йөрим ди инде. Тимер юлда эшли икән. Тимер юлда эшлим ди һәм бу электричкада кайткан вакыт нигә туры килә? Ахшам вакытына. Ахшам вакытын электричкада кайтам ди. Һәм ди бу кайткач ди мәчеткә барам, ястү намазын укыйм ди инде. Укыйбыз ди. Һәм ястүдән соң ахшамны каза кылып куям ди, әйбәтләп теге кычкырып нитеп укыйм ди инде. Мәйтәм, син мәйтәм, кычкырып нитеп укуың әйбәт инде. Ахшамны. Әмма аны үз вакытында менә шу электричкада укуың ничегрәк? Дөрес һәм әҗергә лаек була бу. Чөнки бу вакытында укылган намаз. Пәйгамбәребездән соралды, иң яхшы гамәл нинди? Вакытында укылган намаз диде. Ягъни моннан да яхшысы юк. Мәйтәм, менә шушы теге рукухларыңны бераз бөгелеп, сәҗдәләреңне әзрәк тирәнрәк бөгелеп, шулай хәрәкәтләр белән укуың, шушы уңайга инде теге поезд барган уңайга, бу инде менә шуның белән өстән менә шушы фарыз үтәлә, чөнки анда кыйбла да юк име, кыйбла шу юк, шушы рәвешле укуың дип әйтеп инде менә шуңа күрә җәмәгать теге булдыра алганча намазларга инде игътибарлы буларга кирәк икән. Хәтта менә пәйгамбәребезнең хәдисе бар, басуда укылган намаз ди, өйдә укылган намазга караганда 50 тапкыр намазга тора дип әйтә. Ягъни 50 дәрәҗә саваплырак ди. Менә өйдә укыдык, басуда укыдык, шушы 50 намазга торачак икән. Ничек алай дигәндә, чөнки тегендә шартлар юк. Шарт. Өйдә бит шартлар бар инде, тәһарәтеңне иркенләп ала аласың име, теге. Сәҗдәләреңне әйбәтләп эшли аласың име. Ә мәсәлән, кем басуда эшлиме яки менә шул каядыр барамы ул име, аңа катлаулы, тәһарәт алу аның өчен катлаулы, намаз уку аның өчен катлаулы. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә шул катлаулылыкны әҗер белән ничек икән, арттырып каплый икән җәмәгать. Шуңа күрә менә мондый вакытларда инде кеше игътибарлы булырга тиеш икән. Һәм шуңа күрә пәйгамбәребез әйтте, намаз белән намаз арасы. Ягъни 5 вакыт намаз диде. 5 вакыт намаз сезнең гөнаһларыгызны, кече гөнаһларыгызны кичереп тора, әгәр олы гөнаһлардан саклансагыз диде. Һәм шундый мисал китерде сахабәләренә, менә сезнең ди берегезнең ишек төбеннән агып торса. Һәм шул ди көнгә 5 тапкыр шунда чыгып шушы елгада юынса, аның тәнендә кер калырмы диде. Тегеләр инде әйттеләр, юк, я Расулуллаһ, калмас. Менә ди, шулай иттереп сезнең намазларда булган гөнаһларыгызны сөртеп, юып тора диде. Һәм әйтелә бит менә җомга белән җомга арасында. Җомга белән җомга арасында шулай ук әйтте, Рамазан белән Рамазан. Әгәр бер кеше менә бу Рамазанны кабул итте, тиешле рәвешле уразалы итеп уздырды, икенче Рамазанга хәтле көтеп алды Рамазанны име, икенче Рамазанны шулай тиешле гыйбадәттә уздырды. Шулай итеп, менә бу Рамазан арасында булган гөнаһлар да ди кичерелә ди. Ягъни бу аңлатмый җама, без теге гел теге үзебезне баш иеп, менә мин гөнаһлыдыр инде дип йөрүне аңлатмый. Әмма Аллаһ Тәгалә шушындый ишек куйган, хәтта менә шушы гамәлләребезне тиешле рәвешле үтәп барып, олы гөнаһлардан саклансак, кече гөнаһларны Аллаһ Тәгалә үзе ничек икән? Сөртә. Инде менә тагы шуны әйтергә кирәк, җәмәгать, гөнаһларны сәбәпле инде ризык киселә дип санала. Элек инде кешеләр килсәләр, менә балалар юк әле безнең. Теге яшь парлар, өйләнешкәннәр, балалар юк. Андый очрак була бит инде. Балалар юк әле дип килсәләр, хәзрәтләр, галимнәр, имамнар әйтә торган була, күбрәк истигъфар кылыгыз. Астагфируллаһ, астагфируллаһ, әй Аллаһ, гөнаһларымны кичер, астагфируллаһ, әй Аллаһ, гөнаһларымны кичер дип, шулай күбрәк истигъфар кылыгыз дип әйтә торган була. Менә Нух, Нух сүрәсе бар Коръәндә. Нух пәйгамбәр шушы 950 ел шушы халкын дингә өнди бит инде. Әмма дингә килүчеләр бик әз була инде. Шушы кешеләрне чакыра, аларга әйтә, Аллаһ Тәгаләнең гөнаһларыгызны кичерүне сорагыз. Аллаһ Тәгалә бит сезгә ди, гөнаһларыны кичерүне сорасагыз, сезгә ишле яңгырлар яудырачак. Ягъни яңгырларның киселүе сәбәбе гөнаһ сәбәпле киселә икән. Елгаларыгыз ди тулып агачак. Ягъни елгалар кибә икән, димәк, нәрсәдер ниндидер гөнаһлар бар. Һәм ди балаларыгыз ишле булачак, малларыгыз ишле булачак дип әйтә. Муса пәйгамбәр вакытында шулай яңгыр яумый озак вакыт. Һәм Муса пәйгамбәр шушы үзенең халкы белән чыга бер мәйданга яңгыр сорарга. Бездә дә булды бит менә коры еллар, тау башларына менеп сорадык. Әмма инде ул тагы шул 10 бабайга яки 5 бабайга гына кирәк булды ул вакытта. Безнең авылда ничә бабайлар менеп тауга яңгыр сорамыйлар микән ичмасам дип шулай сүз чыкты инде. Ә карасаң, бөтен кешегә кирәк инде ул яңгыр. 10 бабайга гына ул кирәк түгел. Бөтенебез борчылырга тиеш бит инде монда. Менә шушы Муса пәйгамбәр бөтен халкы белән чыга, шушы яңгыр сорарга. Һәм шушында Аллаһ Тәгалә, я Раббым, яңгыр яудыр инде. Аллаһ Тәгалә Мусага әйтә, менә сезнең арагызда бер ди яшерен генә гөнаһ кылып йөрүче бар. Кешегә күрсәтми, әмма гөнаһын дәвам итә. Шул ди тәүбә итмичә сезнең алга чыгып, шушы гөнаһны бүтән эшләмим дип әйтмичә, яңгыр яумаячак. Шушы Муса пәйгамбәр борыла, халкына әйтә. Җәмәгать, безнең арада бер гөнаһ кылучы бар икән яшерен. Менә ул монда чыгып тәүбә итсен. Менә ул кешене күз алдына китерә кирәк, монда йөзләгән, меңләгән кеше тора име? Синең сәбәпле яңгыр яумый икән. Шушы кеше үзе турында сүз барганын белә бит инде. Шушы баскан урынында күңеленнән генә, чөнки теле белән әйтсә, күршеләр ишетә, менә бу ул гөнаһ кылучы дип әйтергә мөмкиннәр име? Күңеленнән генә, я Раббым, мине ким хур итмә ди, сүз бирәм, шушы гөнаһны бүтән эшләмим, үкенәм, тәүбә итәм дип, күңеленнән шул Аллаһ Тәгаләдән сорый. Һәм ишелеп яңгыр ява башлый. Муса пәйгамбәр, я Раббым, кем соң ул? Чыкмады да бит ул. Аллаһ Тәгалә әйтә, ул тәүбә итте, мин аның тәүбәсен кабул иттем дип әйтә. Шуңа күрә менә җәмәгать, Госман радиаллаһу анһу хәлифәлек иткән чорда шулай яңгырсызлык булгач, ул чыга һәм бөтен кешегә әйтә, истигъфар кылыгыз ди. Истиска намазы да укыгыз дими, истигъфар кылыгыз, ягъни астагфируллаһ, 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 эй Аллаһ, безнең гөнаһларны кичер дип әйтегез. Һәм шуны яңгыр ява башлый. Шуңа күрә менә кеше инде һәрвакыт истигъфар кылырга тиеш. Ул теге яңгыр яумаганда гына түгел, теге карлар яумаганда гына түгел, эшләр бармаганда гына түгел, фәкыйрьлек ишеккә кукканда гына түгел икән, яки балалар булмаганда гына түгел икән, һәрвакыт истигъфар кылырга диде. Пәйгамбәребез әйтте, хәтта ул пәйгамбәр булса да, мин көнгә ди 100 тапкыр яки 70 тапкыр астагфирулла, астагфирулла дип Аллаһ Тәгаләдән гөнаһларымны кичерүне сорыйм дип әйтте. Ә бу инде җәмәгать шуңа күрә әйтә бит, сез ди көнен һәм төнен гөнаһ кыласыз ди, әмма ди мин гөнаһларны гафу итүче, шуңа күрә миннән гафу сорагыз, истигъфар кылыгыз, мин сезнең гөнаһларны гафу итәрмен дип әйтә. Пәйгамбәребез әйтте, Аллаһ Тәгалә кешеләрнең гөнаһын гафу итте ди, әмма ди Аны ачыктан-ачык кылучының гөнаһын кабул итмәде, ди. Ә, кичермәде, ди, гөнаһын, ди. Ничек соң ул дигәч, ул, ди, кичтән гөнаһ кыла, икенче көнне сөйләп йөри шуны. Әй, бар бит. Кичә күбрәк эчелгән, ә баш авырта дип йөрүче, тегеләй, былай дип йөрүчеләр бар. Яки көндез гөнаһ кыла, ди, төнлә сөйләп йөри шуны кешеләргә. Менә шулай-шулай булды әле, ди бит. Менә мондый кешеләрнең гөнаһын, ди, Аллаһ Тәгалә Кичерми, чөнки ул беренчедән гөнаһ кылган, икенчедән шушы гөнаһы белән мактана. Ягъни Аллаһ Тәгаләдән нишәми? Курыкмый, курыкмый. Һәм хадиснең бишенче өлешендә әйтә, әй колларым ди, әгәр сез миңа зарар яки файда китерергә теләсәгез, файда да, зарар да китерә алмассыз ди. Аллаһка файда яки зарар китерергә телибез икән, без уйлыйбыз икән, менә мин намаз укыйм, мин Аллаһ Тәгаләгә күп файдалар эшләгәнмендер инде. Яки менә мин намаз укымыйм әле, Аллаһ Тәгалә үч итеп, астагфирулла, менә үч итәм әле ди икән. Яки менә бар бит бездә кайсы бер кешеләр, менә хатынга үч итәм әле дип эчеп кайта. Аллаһ Тәгалә үч итәм дип шундый эшләр эшли икән, Алла сакласын. Бу Аллаһ Тәгалә бернинди дә файда да, зарар да булмый. Менә әйттек бит инде алда. Кеше гөнаһ кылган икән, ул иң беренче үз-үзенә, үзеңә әйләнеп кайта бу начарлыгы. Чөнки Аллаһ Тәгалә нәрсәнедер кушкан икән, анда безгә файда бар, аны эшләсәк файдасын табачакбыз. Нәрсәнедер тыйган икән, анда безгә нәрсә бар? Зыян бар, аннан саклануыбыз белән үзебезгә шулай ук файда китерәбез икән, җәмәгать. Һәм хәдиснең алтынчы өлешендә әйтә, әй колларым, ди, әгәр әүвәлгеләрегез, ягъни башта яшәгәннәрегез һәм соңгыларыгыз, кешеләрегез һәм җеннәрегез сезнең арагызда булган иң яхшы күңелле кешегез сыман булсагыз да, бу минем патшалыгымда бер нәрсәне дә арттырмас, ди. Ягъни иң яхшы күңелле кеше булсагыз да, Аллаһ Тәгаләгә бу нәрсә бирми икән? Өстәмә нәрсәдер бирми. Монда әйтәләр инде иң яхшы кешегез дигәндә күз алдында тотыла монда пәйгамбәребез Мухаммад галәйһиссәлам. Ягъни пәйгамбәребездән дә яхшырак күңелле кеше җир йөзендә булмаган. Менә шул бөтен бөтенегез ди пәйгамбәр сыман булса да күңелегез белән Аллаһ Тәгалә бу файда бирмәс. Ягъни бу сезнең үзегез өчен. Менә намаз укыйм, мин иманда бүген әлхәмдүлилләһ, бу үзем өчен. Намаз укыйм, үзем өчен. Ураза тотам, үзем өчен. Хаҗ кылам, үзем зәкәтемне чыгарам, үзем өчен. Чөнки моның әҗерен, моның бәясен кайда күрәчәкмен? Ахирәттә. Әй. Мен укыган намаз күрше өчен укымыйсың бит инде аны. Болай күрше өчен сыман. Әмма инде менә шул ук вакытта кеше әйтмәскә мөмкин, менә күршесенә әйтмәде, күршесе кыямәт көнне аңа белдерергә мөмкин үзенең ниен. Нишләп син әйтмәдең? Менә кешеләр дип әйтә, бер-берсенең бугазына ябыша башлый. Нишләп син миңа әйтмәдең? Менә мин дә эшләгән булыр идем бәлки. Ягъни бер-берсенә менә монда ни булачак дигән. Менә мин шушындый хәсрәттә калуымның сәбәбе шунда, дип. Һәм инде менә шушы пәйгамбәребез шушылай аның тәрбиясен алдылар сахабәләр. Аның тәрбиясендә тәрбияләнделәр, аның менә шушы шәкертләре сахабәләр һәм шушы сахабәләрдән шушыны алдылар табигиннәр. Менә шулай иттереп инде пәйгамбәребез әйтте, өч буын иң хәерле чор диде. Менә шушы сахабәләр, табигиннәр һәм аларга ияргән тагы табигу табигиннәр чоры диде. Минем өммәтемдә иң хәерле чор ди. Шуңа күрә без менә шуларга нишләргә тырышабыз инде? Иярергә, шуларга ошарга тырышабыз инде, шушы иң хәерле чор кешеләренә. Пәйгамбәребез заманында ике кеше, ике бер кеше узып китә инде башта. Һәм пәйгамбәребез инде сорый сахабәләреннән, сез бу кеше турында нинди фикердә торасыз ди инде. Теге факир генә, шундый гади генә кеше була инде. Болар әйтәләр, Бу кеше, ди, берәребездән кызын килеп сораса, моңа беребез дә кызын бирмибез инде. Шулай бит инде без карыйбыз, а, түбәләре. Түбәләре калай икән дип элегрәк шулай караганнар бит теге. Шуның сыман, моңа ди кызыбызны бирмибез. Әгәр ди ул кемне шәфәгать кылса, яклап чыкса, Аның, ди, яклап чыгуын бер кеше дә кабул итмәс инде, ди. Ягъни шундый кеше инде бу. Ә икенчесе уза, тегесе яхшы дәрәҗәле, кеше күзлегеннән караганда яхшы дәрәҗәле кеше инде. Һәм шушы кеше турында нинди фикердә торасыз дигәч, бу кешеләр әйтә, сахабәләр әйтә, бу ди берәребездән кызны килеп сораса, моңа кызны бирәбез инде. Чөнки моның Дәрәҗәсе бар, акчасы бар, шундый кеше инде. Әгәр ди ул кемнедер яклап чыкса, аның ди ул шәфәгате кабул ителә инде. Бу моның яклавы астында икән, аңа беркем дә нишәмәячәк, тимәячәк. Һәм пәйгамбәребез соңыннан әйтә, менә монысы ди, беренче киткәне. Монысына караганда ди, хәерлерәк дип әйтә. Нәрсә белән хәерлерәк? Күңеле шундый. Теге бу монда байлык белән генә, тышкы кыяфәт белән генә, тышкы халәт белән генә кешегә бәя бирмәгез дип әйтә пәйгамбәребез. Кешенең инде күңеле белән бәяләнгәнен безгә инде күрсәтә икән. Һәм хәдиснең алдагы өлеше Әй колларым ди. Безгә мөрәҗәгать итә. Әгәр сезнең әүвәлгеләрегез һәм соңгыларыгыз, кешеләрегез һәм җеннәрегез, сезнең арагызда булган иң начар күңеллегез сыман булса, бу минем патшалыгымда бер нәрсәне дә киметмәс, ди. Бөтенегез начар булсагыз да, бер нәрсәне дә киметмәс. Монда инде иң начарыгыз дигәндә күз алдында тотыла дип әйтәләр. Аузу билла шайтан. Ягъни аның күңеле сыман булса бөтенегез, астагфирулла, бу Аллаһ Тәгаләгә бер дә зыян китермәс ди. Әмма инде җәмәгать менә шушы җир йөзен Аллаһ Тәгалә тота дип әйтелә бит инде, үзенең иманлы кылган затлар булганга. Әгәр җир йөзендә Аллаһ Тәгаләне танымаучылар лык кына була икән, әгәр инде җир йөзендә Аллаһка сәҗдә кылучылар булмый икән, гыйбадәт кылучылар булмый икән, Аллаһ әмерләре белән яшәүчеләр булмый икән, бу вакытта Аллаһ Тәгалә бу җир йөзен инде бетерәчәк. Менә бу җир йөзе, дөньялар Аллаһның бул дигән әмере белән Башланды бит инде. Әгәр Аллаһ Тәгалә нәрсәнедер булдырырга теләсә, ул бул дип әйтә ди, һәм аны ул барлыкка килә. Аны инде менә дөньяви галимнәр дә бүгенге көндә әйттеләр, теге зур шартлау нәтиҗәсендә шушы җирләр, күкләр барлыкка килгән дип, шушындый нәтиҗәгә килделәр бит инде. Һәм Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә менә шушы бет дию нәтиҗәсендә шушы Җирләр, күкләр инде бетәчәк икән. Менә әйтелә бит, кыямәт көне алдыннан, ди, кешеләр шундый начар хәлгә төшәрләр, начар хәлгә төшәрләр. Хәтта инде иман кәлимәсен белмәүчелек булыр, дип әйтә. Намаз укымаучылык түгел монда. Лә илаһ иллаллаһ дигән кәлимәне дә оныткан булырлар, ди. Шул вакытта, дип әйтә, иң яхшы кеше дә, ди, үзен менә бу яхшы кеше дип атыйлар инде. Ул, ди, Урамда зина кылучыларны күргәч, әйтер, монда кылмас, бар, тегендәрәк кенә барып кылыгыз әле, дип әйтер. Ягъни, кылмагыз, бу бит гөнаһ, сез ничисез, дип әйтә алмас икән. Ягъни, кешеләр менә шушындый түбән дәрәҗәгә төшерләр, түбән. Ягъни, гөнаһны да гөнаһка санамаслар икән. Менә шуңа күрә җәмәгать инде Яхшы күңеллелек яки начар күңеллелек тә ул инде Аллаһ Тәгаләдән, шуңа күрә менә әйтә бит, бәндә ди бер гөнаһ кылса, аның күңеленә бер кара тап куела. Әгәр гөнаһларны күбрәк кылса, ул таплар күбәя. Һәм ул ди аңа хакыйкатьне сөйләсәләр, ул ишетми. Колагы ишетә аның, әмма күңел колагы ишетми. Хакыйкатьне күрсәтергә тырышсалар, күрми. Күзе күрә, әмма күңел күзе күрми. Нәрсәнедер аңлатырга тырышсалар, күңеле белән кабул итә алмый. Кабул итә алмый. Менә шундый кешегә әйләнә ди, һәм Аллаһ Тәгалә андый кешеләр турында әйтә, алар ди, хәтта хайванга караганда түбән дәрәҗәгә төшәләр дип әйтә. Шуңа күрә менә җәмәгать кеше үзенең күңелен һәрвакыт саклап торырга тиеш. Менә елга бер булса да өйләребездә ясыйбыз бит инде. Өйләрне җуып чыгарабыз шулай бит. Менә лампочкаларны сөртәбез шулай бит. Лампочкаларны да сөртеп тормасаң ничек ул? Тоныклана. Шулай, шуның сыман кеше инде көн саен менә астагфирулла дип шулай гөнаһлардан үкенеп, намазларын укып барса, Рамазанда уразаларын тотса, инде менә моның күңеле һәрвакыт инде иншалла чиста булыр икән. Һәм хәдиснең алдагы өлеше әйтә, әй колларым ди, Әгәр сезнең әүвәлгеләрегез һәм соңгыларыгыз, кешеләрегез һәм җеннәрегез, бер җиргә җыелып, миннән нәрсә дә булса сорасагыз, һәрберегезгә сораганын бирермен. Һәм бу минем патшалыгымнан бер нәрсәне дә киметмәс, киметсә дә, ди, энәне диңгезгә батырып алганда, диңгез суы күпмегә кимесә, шуның хәтлегә генә киметер. Энә, инә. Безнең авыл инә дибез инде. Энә. Ягъни шушы энәне батырып алабыз икән, диңгез суына күпме су ияреп чыга аңа. Ягъни Аллаһ Тәгалә ди, менә җыелдык бөтенебез бер җиргә. Аллаһ Тәгалә һәрберебез сорый. Кемгәдер байлык кирәк, кемгәдер җәннәт кирәк. Инде Пәйгамбәребез заманында бер кеше килә. Бер бәдәви була инде ул. Бәдәви. Шул килә дә сорый, Пәйгамбәребез әйтә, нәрсә кирәк, шуны сора бирәм, ди. Пәйгамбәр Мәдинәгә күчкәч инде ул хәтта теге байлык та була кулында име. Бу әйтә миңа ди, бер дөя, тагы нәрсәдер инде. Дөнья байлыгы сорый инде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, син ди, Бәни Исраил, ягъни яһүдләр халкындагы бер әбидән дә әби хәтле сорый алмадың бит, дип әйтә. Бәни Исраил халкында бер әби хәтле сорый алмадың, ди. Һәм менә шушы хәдисен китерә. Бәни Исраил халкында бер әби була инде. Муса пәйгамбәрнең ниндидер йомышы төшә. Ниндидер соравы туа. Хәзер әйтәм. Кайсыдыр пәйгамбәрнең каберен беләсе килә инде. Каберен, кабере кая икәнен беләсе килә. Шушы бер Бәни Исраил халкында бер әби, шушы элекке яшәгән кеше бит инде, шушы элекке пәйгамбәрнең кабере кая икәнен белә торган була. Муса пәйгамбәр килә шушының янына. Һәм әйтә, менә сез ди шушы шул пәйгамбәрнең исемен әйтә алмыйм, җәмәгать. Шуңа гафу итәрсез, теге исем исеме истә калмаган, теге кем дип әйтсәм дә ялгышырмын сыман. Шушы пәйгамбәрнең ди каберен беләсең икән ди, нәрсә сорасаң да бирәм ди, күрсәт шуның каберен ди. Һәм бу әби шундый шарт куя. Мин сиңа күрсәтергә риза, ди. Әмма, ди, минем бер шарт бар. Шул шартны үтәсәң, барабыз да күрсәтәбез. Ярар, ди, Муса пәйгамбәрнең инде бүтән сатулашырга җае юк. Аңа белергә кирәк шушы каберне. Шуннан ризалаша, әйтә, мин ди, җәннәттә синең белән бергә булсам ие, дип әйтә. Әби. Муса пәйгамбәр дога кыла. Аллаһ Тәгаләдән сорый, Я Раббым, шушы шушы хатын, шушы әби җәннәттә минем белән бергә булсын. Муса пәйгамбәрнең догасы кабул. Шуны пәйгамбәребез әйтә, син ди, шул әби хәтле сорый алмадың бит, дип әйтә. Ә син борын очыңнан еракка ничә алмадың? Китә алмадың дип әйтә. Ягъни дөнья күзлеге белән тегеңә бер дөя кирәк тә, бер атмы шунда инде, тагы бер нәрсә кирәк инде. Шушы ике әйберне генә сорый ала инде. Шуңа күрә җәмәгать инде без әлбәттә Аллаһ Тәгаләдән шушы Каабатулла янында йөргәндә бер кеше халифә, теге элеккеге заманнарда инде шушы патша халифә белән рәттән йөриләр. Һәм шушында халифә борыла да, нәрсә сорасаң, ди, мин сиңа бирергә әзер, ди, тиң әйтә. Бу кеше әйтә, мин ди, нәрсә ди, мин ди, шушы хуҗа алдында ди, колдан сорарга ялам, дип әйтә. Ягъни, бу патша да, бу кеше төсе кол бит, Аллаһның колы. Ә болар инде Аллаһның йорты тирәсендә ничә биреләр? Таваф кылып, гыйбадәт кылып йөриләр. Мин ди, аның каршында синнән сорарга оялам, дип әйтә. Шуңа күрә җәмәгать менә инде Аллаһ Тәгаләдән әлбәттә сорарга кирәк. Дөнья өчен дә, әмма инде күбрәк сорарга кирәк ахирәт өчен. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә менә безгә Бакара сүрәсендә әйтә, кешеләр арасында бар шундыйлары ди, алар дип әйтә, менә борыннан ерак күрмиләр. Әйтә, Раббана атина фид дөнья. Ягъни аларга кирәк дөньяда. Мин бай булыйм, мин теге, мин бу, шундый теләк. Ә кайвакыт туйларга чакыралар, күп очракта шушыны телиләр. Шулай, бай булыгыз, шулай булыгыз, болай булыгыз, яхшы машиналы булыгыз, имә. Менә шундый зур йортта торыгыз дип, шушындый нәрсәләр әйтә. Әмма бер кеше дә теләми ахирәткә бергә барып, менә тигезлектә картаеп, җәннәтле булырсыз дигәнне сирәк ишетергә туры килә. Андый теләкләр инде безнең халыкта да булсын иде дип телисе килә. Әмма Аллаһ Тәгалә менә безгә шушында әйтә инде, ә сез менә мондый дога кылыгыз ди. Раббана атина фид дөнья хасана, дөньяда да яхшысын бириме, вә фил ахирати хасана, ахирәттә дә яхшысын бир, вә кина азабаннар. Безне ут газабы белән дә нан да сакла, ут газабы белән дә газаплама дип, менә шушы доганы кылыгыз дигән һәм пәйгамбәребез бу доганы еш кылган дип санала инде. Менә без дә инде аны Яратып кылырга һәм моны җәмәгать күңелдә шушындый хәлгә килергә. Тик шул дөньяда бир инде дип ул теле белән әйтмәскә мөмкин, әмма бөтен омтылышы нәрсә инде аның? Дөнья. Менә монда кеше инде дөньяны да һәм инде дөньядан соң ахирәте өчен дә инде борчылырга кирәк икән. Һәм инде менә әйтә бит, сез бөтенегез җыелып, һәрберегез үзенең теләгеннән сораса ди, бу ди энәне суга батырып алганда күпме су ияреп чыга диңгездән, шуның хәтлек кенә киметер. Ягъни киметмәс инде. Аллаһ Тәгаләнең моның белән генә патшалыгында бер нәрсә дә кимемәс дип әйтә. Һәм алга таба хәдиснең соңгы өлеше, Әй колларым дип әйтә. Бу сезнең мин хисаплый торган гамәлләрегез. Мин аларны хисаплармын һәм тиешлесен бирермен. Кем гамәл дәфтәрен яхшы итеп тапса, Аллаһка мактау әйтсен. Әлхәмдүлилләһ дисен. Ә кем ди яхшысын тапмаса гамәл дәфтәрендә, ул ди үзеннән башка кешене гаепле санамасын дип әйтә. Менә безгә мөрәҗәгать итә Аллаһ Тәгалә. Менә сез нинди генә гамәл кылсагыз да, мин аны күреп торам. Минем фәрештәләрем ул сезнең гамәлләрегезне теркәп торалар. Берсе дә югалмас, дип әйтә. Һәм шушыларны мин ди кыямәт көнендә сезгә күрсәтәчәкмен. Менә Коръәннәрне ачып укысак, җәмәгать әйтә бит, гамәл дәфтәрен ди уң ягыннан алган кеше әйтер ди. Һә умукрау китабия. Әй, килегез әле, карагыз минем нинди китап. Укып карагыз әле, бу үзе дә ышанмас, Мин кылдым микән соң бу изгелекләрне дип шаккатыр икән. Чөнки без бу дөньяда менә намаз укыдык җәмәгать, менә намаз укыдык дибез инде. Ә кемдер ул намазга карый, нәрсәгә укып йөргән аны дип кенә карый. Намазга җиңел карый, шулай бит инде. Менә намаз укыдык ди. Менә моның ничек язылганын беребез дә белми бит. Аллаһ Тәгалә әйтә бит, кешенең ди изге гамәлен уннан алып 700 гә хәтле язам дип әйтә. Һәм аннан да арттырам ди. Кеше менә шушы намаз укыган, әмма ул күз алдына китергәннән дә күп булачак. Аны Аллаһ Тәгалә әйтә бит, тырышыгыз ди, беренче үзегез тырышыгыз ди. Үзегездән булсын беренче хәрәкәт ди. Миңа ди, бәндәм ди, бер терсәк озынлыгына якынайса, мин аңа ун терсәк озынлыгы якынаерга әзер дип әйтә. Әгәр бәндәм миңа ди атлап килә башласа, мин аңа ди йөгереп киләчәкмен дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ягъни хәрәкәт бездән. Өйдә утырып кына, ярар, мәчеткә барып йөрмим әле, ярар, гыйлемнәр алмыйм әле генә дип булмый икән. Беренче үзебез, үзебез хәрәкәтләнергә, үзебез тырышырга һәм шушы тырышлыкларга карап Аллаһ Тәгалә инде безгә бирәчәк ди. Ә инде кем дип әйтә, сул ягыннан алса, ул әйтер, Я ләйтәни ләм утия китабия, вә ләм әдри мә хисабия. Ягъни, эх, шушы китапны кулыма бирмәгән булсалар иде. Эх, шушы хисабымны күрмәгән булсам ие, эх, туфраклар гына булып һәлак булсам ие дип кылыр икән дога, теге, теләр икән. Әмма инде соң, соң. Чөнки инде кем әйткәнен хәтерләмим. Ул әйтә, дөнья ул ди гамәл урыны ди. Ахирәт ди хисап урыны ди. Ягъни дөньяда ди гамәл кылып була. Әмма хисап юк ди. Намаз укый кеше, укый. Икенче кеше укымый, аны беркем хисап кылмый бит инде. Бер кеше кыйнамый аны, бер кеше җәзаламый аны, шулай бит инде. Әмма ди ахирәттә ди гамәл кылып булмый инде. Әмма анда бар ди хисап. Анда инде баргач теге сорыйлар, җәннәттә намаз укыйсы бармы анда, юкмы? Җәннәттә инде нигъмәтләнәсе генә шушы укыган намазларның нәрсәсен күрәсе. Әйе, нин дәрәҗәсен шушы менә намаз укыган кешенең тәмен тоячак инде шунда. Инде Аллаһ Тәгалә безгә шушы үзенең яраткан колларыннан булырга насыйп әйләсә иде. Инде гамәл, изге гамәл кылучылардан булып, инде Аллаһ Тәгаләнең динен өйрәнеп, инде тагы да менә шушы э, иренмичә, иренмичә менә ул әлбәттә бөтен кешедә була инде теге кайвакыт. Иренү хисе дә була шулай бит. Ә, ярар, өйдә генә укыйм әле дип те. Әмма инде шундый вакытта да менә Аллаһ Тәгалә әҗерен бирә иншаллаһ. Омтылырга, омтылырга һәм инде менә шундый вакытта да иренмәскә. Ягъни мин эшләмәгәч, кем эшләргә тиеш дигән карашта торырга тиеш инде. Бездә бит инде күбрәк Менә теге кеше ураза тота, ярар, тотсын. Теге кеше намаз укый, ярар, укысын. Теге кеше җомга бара, ярар, барсын җомгага дибез. Һәм нишләргә кирәк икән? Менә мин барырга тиеш аны, мин тотарга тиеш, мин эшләргә тиеш дип, менә шушындый карашта торсак инде Аллаһ Тәгалә шушыны күрәчәк җәмәгать һәм бу дөньяда да инде менә шушы чын мөэмин мөселман дәрәҗәсендә булып, инде ахирәттә дә менә Аллаһ Тәгаләнең каршына иманлы хәлдә кайтып, инде Аллаһның рәхмәтләренә, ризалыгына ирешергә насыйп булсын. Инде пәйгамбәребез бер тапкыр әйтте, берегез дә ди, гамәле белән җәннәткә керә алмас диде. Хәтта син дәмени, әй Аллаһның Рәсүле дигәч, хәтта мин дә ди. Ә ничек соң дигәч, Аллаһның рәхмәте сәбәпле генә керерсез. Ә ничек Аллаһның рәхмәтенә ирешергә дигәч, гамәл кылып инде. Гамәл кылмыйча гына Аллаһ, чөнки моны Аллаһ Тәгалә үзе ничәгән? Намаз укырга ул кушкан, шушыны эшләмичә без аның рәхмәтенә ничә алмыйбыз? Ирешә алмыйбыз. Уразаны ул кушкан, ураза тотмыйча аның рәхмәтенә ирешү чарасы юк. Шуңа күрә инде ул бер яктан бер-берсенә бәйләнгән. Инде менә Аллаһның нигъмәтләре күп җәмәгать. Э, без аны бу дөньяда кулланабыз. Аллаһ Тәгалә алар өчен бер тиен сорамый. Теге шушы хәдисне генә сөйлим дә инде. Элекке халыкларда пәйгамбәребезнең хәдисендә килә, бер күп гыйбадәт кылган кеше яшәгән. Шул бер утрауда калган дип санала инде 500 ел гыйбадәт кыла шушы кеше. Элекке халыклар озак яшәгән бит инде, озын гомерле булганнар. Һәм бу бөтен гомерен менә шул гыйбадәткә багышлый, 500 ел гомерен. Һәм сорый инде, әй Аллаһ ди, тормышым хәерле булды, гыйбадәтле булды, үлемем дә хәерле булса иде. Аллаһ Тәгалә моның догасын кабул итә. Бу сәҗдә кылган вакытында вафат була. Пәйгамбәребез әйтте бит, кешенең ди Аллаһка иң якын булган чоры ул сәҗдәдә булган вакытта. Шуңа күрә сәҗдәләрегезне яхшырак итеп кылыгыз, башларыгызны тиз генә күтәрергә ашыкмагыз дип әйтте. Һәм шушы рәвешле үлә бит инде сәҗдәдә килешиме? Шуннан кыямәт көнендә Кыямәт көне әле булмады, но пәйгамбәребезнең хәдисе, пәйгамбәребез киләчәк турында да белгән бит. Әйтә, шушы кеше кыямәт көнендә Раббысы каршына кубарылгач, ди, Аллаһ Тәгалә әйтер, бәндәм, минем рәхмәтем белән җәннәткә кер инде. Болай дип ишетсәң инде, зур шатлык инде бу. Зур шатлык. Бу кеше әйтер, я Раббым, мин бит әле 500 ел гыйбадәт тә кылдым, дип әйтер. 500 ел гыйбадәт күп бит инде. Шунда Аллаһ Тәгалә әйтер фәрештәләренә, ярар, бәндәм тели икән, аны хисап кылыгыз. Аның ди 500 ел гыйбадәтен үлчәүнең бер ягына салыгыз. Дөньяда аның күзләре күрде. Күзләр күрә, альхамдулилла, барыбызның даймы. Менә шул күзенең күрүен үлчәүнең икенче ягына салып карагыз ди. Үлчәүнең икенче ягына күрүне салалар, 500 ел гыйбадәт җитми. Без инде бу шулай тиеш дип карыйбыз. Күрмәүче кешеләр бар. Ул алай тиеш дип карамый бит инде, шулай бит. Ягъни ул бер тапкыр күзен ачып карар өчен нәрсәсе бар, бөтенесен бирергә әзер. Менә шушы нигъмәтләр белән нигъмәтләнәбез җәмәгать. Менә колак нигъмәте, аны санап китсәң, бихисап. Ә инде монда һәрберебез теге триллионермы, анда нәрсәме, ансын әйтеп бетерә алмыйм, минем тел җитми. Шундый шундый хәлдә бит инде. Шуңа күрә без инде, әй Аллаһ, бу дөньяда үзеңнең риза булырдай гамәлләр кылып яшәргә насыйп әйлә, ахирәттә үзеңнең рәхмәтеңә ирешергә, үзеңнең рәхмәтең белән җәннәтләреңә керергә. Пәйгамбәребез әйтте бит, җәннәтләрне сораганда да Фирдәвес җәннәтләрен сорагыз ди. Әй Раббым, үзеңнең рәхмәтең белән Фирдәвес җәннәтләреңә дә кертергә насыйп әйләсәң иде дип догалар кылып, инде Аллаһ Тәгаләдән сорарга онытмаска кирәк икән, җәмәгать. Инде Аллаһ Тәгалә барчаларыбыздан да разый булсын. Инде сөйләнгәндә ниндидер хата кимчелекләр киткән булса, Аллаһ Тәгалә дә сез дә гафу итегез. Инде Аллаһ Тәгалә менә шушы җыеннарыбыз бәрәкәтле булып, шушы авылларыбызга иман, ислам нуры иңеп, шушы мәчетләребезгә дә инде бәрәкәтен салса иде. Инде шуның белән инде иншалла сөйлисе сүзләребез бетте. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.